Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату, хурматлы дин кардаштар. Аллах субханаху ва тааля иза Куранда шундай һүзләр әйтә: "Кул ин кунтум тухиббуна Аллаха фаттабиуни." Әйт, Мухаммад ди, әгәр дә һез Аллаһты яратһагыз ди, минең артымдан эйрегез ди. Аллах субханаху ва тааля безгә әйтә: әгәр дә без Аллаһты яратһак, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям артынан эйрергә һәм дә аның сөннәтенә таянырга тиешбез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям турында һораганда, уның хатыны Айша радиллаһу анха шундай һүзләр әйтә: "Кем инде ул Мухаммад? Ниндәй әхлак, ниндәй әдәп инде ул саллаллаһу алейхи ва саллям" дип һораганда, ул шулай дип җаваплай ине: "Пәйгамбәребезнең әхлакы, әдәбе Коръән ине" ди. Ягъни ул Коръән буенча яшәгән, Коръәнде безгә тәфсирләп, ничек уңса яшәргә, ничек кешеләр белән муамәлә кылырга һәм дә икенче яхшылыкка өйрәтеп калдырган. Шуңа ла һәрберебез Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямның тормышын өйрәнергә, уның артыннан эйәрергә һәм дә бөек кешеләрнең эргәһендә булган изге сахабаларның тормышын өйрәнергә насип әйләһә ине. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.